Быйыл 1812 елгы Ватан һугышы башлануга 210 ел тула. Кемдер улар? Ике буа-терек Парижга барып киткән батырлар. Бүген аш хакта һөйләшербез һаумыгы. Эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Эштанова, программабызның кунагы Республика Милли архивының бүлек итәкчесе Зөлфәр Гатиятуллин. Һаумыгы, Зөлфәр Гатиятуллин. Шулай итеп, Башкортстан башлыгы Ради Хабировтың карарына ярашлы республикала бына безнең батырларның 210 ел элек кылган батырлыгын исләү каралган һәм искә төшереп үтәйек әле бына был яуда безнең фидакарлык күрһәткән батырларыбыз улар нисә полк булган. Мәгълүматлар хакланган масык кына. Асыллап та бына быел ошо Ватан һугышы башлануга 210 ел һәм ошо айканда күп кенә саралар билдәләнгән бит инде. Шул сараларның береһе бына ошо һугышта катнашучылар турында документаль йыйынтык чыгару инде. Ошо документаль йыйынтыкта безнең уебызса төп өлештө ошо һугышта катнашучыларның исемдәре алырга тиеш. Бына ошо һугышка безнең Башкортстандан 20 башкорт полкының катнашуы документаль рәвештә арасланган билдәле. Дөйем алганда инде бездән 28 полк һугышка киткән дип исәпләнелә. 20 полк ул күпме кеше якынса? Бер полкта 530 кеше ул башкорттар гына. Бына 500 рядовойдар, шан 30 офицерлар инде, полк командиры һәм калган офицерлар. Банан тыш тагыла 3 рус офицеры унда полкта булган. Береһе ошо полктың командиры етәкчесе, уны командующий дип атагандар. Ул регуляр армия офицеры булган. Банан тыш тагыла уның ярдәмчесе Денчик була инде һәм писар булган. Һәм тәҗрибәсе функциясында үтәсе булгандыр инде мөгаен. Әлбәттә, Барантыш шуннан башкортлардан полк командиры булган. Рус командирды командующий дип атагандар, ә башкорттан инде ул командир дип аталган. Ул руссала белгән. Барантыш тагыла шул үзләрендә ошо писарлары булган. Һәм бына дөйем алганда бер полкта 530 кеше булган. 20 полк ул 10 меңдән ашу мына кеше ошо һугышка киткән инде. Банан тыштагыла арактан мына башкорттар ошо һугышка бүләк итеп, ярдәм йөзеннән 4000 катиеп бүләк итәләр бит инде. Мына ошо йыелган аттарды Вильнюска хәтле отатып баруда 1000 кеше мен торган команда оештырыла. Ягъни бу айрым полк түгел инде. Бартык хезмәтләндерүчеләр дип әйтәйек. Шулай бит отатып баручылар. Улар отатып баручылар Вильнюска барып киткәс, ошо аттарды тапшыргас, уларда ошо армияга кушылырга тиеш булар инде. Шулай булгас, мына 22 полк булган дип әйтә алабыз инде. Авыз утырып әйтә алабыз. Бунан 10 ел элек бына ошо һугыштагы еңүдән 200 еллыгы билдәләгән сакта сынлап та исемлек тураһында һүз кузгатылган. Ул тәү карамакка 2 буат элек булган яугирләрнең исемлеген барлау ул башка әйтмәслек хәл мактыйлгала, әмма архив хезмәткәрләре һез бу эште башкарып сыктыгы. Шулай бит ул исемлек әле кайдалар басылганмы ул? Дөнья күргәнме? Ошо 2012 елда, бана 200 еллык вакытында ошо һугышка арналган безнең архив тарафынан документаль йыйынтык чыгарылган. Бана ошо Башкортстандың Рәсәйнең ошо 1812 елгы һугышта еңүенә керткән өлеше дип атала инде. Безнең уй буенча ошо исемлек, без әзерләгән исемлегендә ошо китапка керергә тиеш ине. Әмма бу китапка кермәгән димәк. Бу китапка кермәне ниясен дигәндә, чөнки уның күләме бигрәк зур. Килеп сакта инде безнең йыйган документлар күп булды. Шуңа күрә мына ошондай дөнья күрде инде йыйынтык. Бу йыйынтыкта нимәләр бар? Онда ошо һугыш хәрәкәтләре турында мына ошо башкортларның, мишәрләрнең, типтәрләрнең һәм мына бүтән халыкларның мына безнең Башкортстан территориясынан инде киткән кешеләрнең ошо һугышта катнашуы, уларның мына кайдан инде хәрәкәтләргә, яуга инде турында димәк мәгълүматлар алырга була. Рапортлар, шул отчетлар һәм бүтән төрле документлар инде шунда кергән күп кенә документлар инде һәм Өфө пехота полкының да ошонда исемлеге керетелде. Исемлек дигәндә без нимәне күз уңында тотабыз? Бу кеше турында тулы мәгълүмат, кайһы кантондан исем шәрифтәре, тагын нинди мәгълүмат бар анда? Мана бу һугыш буенча документлар, улар тулыгынча Мәскәүдә һаклана. Рәсәй хәрби тарих архивында һаклана инде. Безнең архивта кызганыска каршы ошо һугыш хәрәкәтләренә кагылышлы документлар юк. Шулай да бына ошо һугышта катнашучылар турындагы ошо исемлекте без үзебезнең архивтагы документлар буенча төзенүк. Ул вакытта бана билдәле булуынча Башкортстанда бит инде хәрби идара итү системаһы кертелә, кантон системаһы
1992 елдан алып 1965 елга тиклем була. Башкорттар бана ошо 12 кантонга бүленә. Һәр бер кантонда шунда исемлек алына инде. Берничә ел һайын шунда исемлектәр төзелгән инде. Бана иң тәүге исемлектәр 1836 елга. Онан да иртәрәк төзелгән исемлектәр Кыргызстанга каршы бездә хакланмаган. Мына шул иң тәүгеләре 1836 елларда карап, без шунда инде һәр бер мына ошо вакытта кем хезмәт иткән, отставкага саклаган инде, шуларның турында мәгълүматлар бар. Бана бында офицерлар буенча ентекле мәгълүматлар бирелгән, ничәнче елда мына хезмәткә ул килгән, ничәнче елда сираттагы звание алган, кайда хезмәттә булган, ничәнче елда, һәм даже хатта гаилә хәлләре унда күрсәтелгән инде, катыны, балалары. Һәм 20 ел элек яуда катнашу турында мәгълүмат бар димәк. Унда бар. Ниндәй полк составында кайда хугышта булганы турында шунда мәгълүмат бар. Без мана шуларга нигезләнеп, шуларга таянып инде, мына ошо исемлекте төзелгән инде. Әмма Мәскәү архивындагы исемлектәр, улар ничек билдәлеме, асыклап буламы, унда нимәләр бар, кемдәр бар икәнлеген? Кыргызстанга каршы әлеге көндә мына ошо Мәскәү архивларында күп эшләһәк тә, онда әлегә мына ошондай хугыш вакытында ошо хугышта катнашкан һәр бер полктың исемлеген таба алганыбыз юк. Бер генә полктың да әле исемлеген безнең кулга килеп эләкмәде. Шуңа күрә унда әле эште артабан да дәвам итәргә кирәк инде. Эзләнүләр дәвам итәргә тиеш сынапта. Кыргызстанга каршы улар мына башкорт полктары, улар айрым фонд булып, айрым гына хакланмай, улар ниндәй армия составында хугышкан, шул армияның документлары араһынан эзләргә кирәк инде. Онда документтар бик нык күп, уларны тиз генә эзләп табып булырлык түгел. Шуңа онда әле эшләргә был тема өстендә инде. Бuna 1836 елгы исемлектә кайһы бер наградалары, медальдары хәбәр ителгән диел. Тинегез нинди хәгымдә була бuna ошо исемлекте карап кына безнең батырлар нинди медальлар белән бүләкләнгән? Аларның фидакарлыгы ничек билдәләнгән армия тарафыннан? Бuna ошо хугышта катнашучыларның бөтенләй дип әйтерлек, ошо ватан хугышында катнашкан өчен дигән медаль бирелгән. Бананташ тагыла күптәрдән онда Парижда алган өчен дигән медалы бар инде. Кайһы бердәре мына айрылса батырлык күрсәткәндәргә Изге Георгий ордены менән дә бүләкләнгәннәр, улар күп кенә онда. Ул инде иң югары награда, шулай бит Россия армиясында. Вакыттагы Россия армиясында иң югары награда. Әгәр дә мына орден менән бүләкләнһә, уларга мына автоматик рәвештә уларга инде дворян звание бирелгән инде. Шуңа күрә ул бик тә югары дәрәҗәгә лаек булган дигән дә аңлата инде. Хәзерге күлмән сагыштан хатта Россия герое дип тә әйтергә мөмкиндер мөгаен. Сынапта индидер тигезлек бар ул был званиялар, был наградалар арасында. Һез буны Мәскәү архивтарын бик катмарлы эштинегез. Шул вакытта беләбез, Европала был 1912 елгы Наполеонның походын зур кызыксыну күзәткән һәм инде бәлки хыял гыналар Европа архивтарын өйрәнү һәм онда нимәләр эзләп табу, шулай да табу мөмкин микән? Онда ниндидер материалдар, башкортлар турында искә алуларда? Әлбәттә, ул архивларда шулай ук мәгълүматлар булырга тиеш. Мына кайһы бер тарихчыларның әйтүе буенча, мына Белоруссиянең Минск калаһында инде архивында ошо хугыш турында, атап әйткәндә башкортлар турында материаллар күп дигәндәр ишеткәнем бар инде. Шулай ук мына Германия архивларында ла эшләргә кирәктер, бүтән илләр мына Франция архивларында эшләргә кирәктер. Тик унда эшләү өчен бердән тел белергә кирәк инде. Икенчедән финанс ягынан, өченчедән инде бүгенге көндә мына ошо пандемия безнең планнарга нык кертә куя инде. Безнең хатта мына ошо Мәскәү архивларына быелгы елда баруы зур хорау астында бит инде. Бuna без беләбез, милли архив ул ханлаштырылган система. Ошо система буенча эшләү мөмкинлеге юкмы, әллә ниндидер дәүләт ара мөнәсәбәттәр булырга тиешме? Ул документларны ошо цифр вариантына күсерү әле бара гына. Улар иң беренче нинди документларга нык хорау күп, хорау менән куллана. Улар иң беренче шуларны күсерә бит инде. Мына бул ватан хугышына кагылышлы документлар ондай категорияга кирмәй. Шуңа күрә уларда әлеге көндә цифрлаштыру бик әз кагылган инде. Шуңа күрә безгә кирәкле документлар улар арасында әлегә юк. Онда барып, урында шунда
ошо оригиналды төп нөсхәһен алып, улар менән эшләргә кирәк инде. Шулай итеп, быел 1812 елгы Ватан һугышында еңүҙе билдәләйбеҙ, үҙебеҙҙең батырҙарыбыҙҙы иҫкә алабыҙ һәм яңы китапҡа, яңы йыйынтыҡҡа нимәләр инер дип көтөлә? Бына әле генә әйткән инде, бына бездә ошо ҡайһы бер исемлек бар тиһәк тә, ҡыҙғанысҡа ҡаршы ул бик сикле. Бына ошо һуғышҡа киткән 20 полк тип кенә алһаҡ та, улар 10 меңдән ашыу кеше киткән бит инде. Шуларҙың бына бер төҙөгән исемлектә 2267 генә кешенең әле унда исеме билдәле. Был 4-тән 1 өлөшө генә бит инде. Ҡалған тағы ла 7000-дән ашыу кешенең мына исемдәрен тағы ла бергә әле эҙләргә кәрәк инде. Бынан тыш тағы ла баяғына әйткәнем, мына 1000 кеше тағы ла оҙаты барыусылар, аҙаҡтан армияға ҡушылғандар бит инде, бына уларҙың исемлеген төҙөргә кәрәк бит инде. Һәм бына шуға күрә әле эш мында әле эшләргә инде. Бынан тыш тағы ла ошо исемлектән башҡа беҙ тағы ла ошо һуғыш хәрәкәттәрендә ҡатнашыуҙары тураһында, мына шул рапорттар, отчеттар һәм нисек ойошторолған полктар, улар бит инде бына нисек хәрәкәт итеүҙәре тураһында һәр бер полк мында ойошторола. Мәсәлән, ошо бына Сәлихә уларга бына улар була бит инде бер полк ойошторола. Шунан улар үҙҙәренең хәрәкәте менән үҙҙәре шул аттарҙа армияға баралар бит инде. Уларҙың маршруты билдәле, ҡайҙа үткәндәр. Улар тураһында мәғлүмәттәр шулай уҡ мына Мәскәүҙәге архивта һаҡлана. Ана шуларҙы алып керетергә була бит инде. Һәр бер маршруты көнөнә тиклем унда һыҙылған, шуны картаһында эшләргә була бит инде. Ҡайһы ергә хәтле барып еткән. Шунан армияла мына башҡорттар, улар еңел ғәскәр бит инде, тиҙ хәрәкәт итеүсен, шуға улар мына летучая почта тиҙәр инде. Улар почта хеҙмәтендә лә ҡулланғандар. Шул турала мына документтар күп кенә. Шуларҙы керетергә була. Һәм шулай итеп Яғни беҙ ошондай нимәләр эҙләй алабыҙ, үҙебеҙҙең батырҙарыбыҙҙың иҫтәлеген нисек мәңгеләштерә алабыҙ, ошо хаҡта был йыйынтыҡҡа әлбиттә тарихсылар нимә белә барыһын да индерер тигән ниәттәбеҙ һәм әлбиттә ышанып ҡалабыҙ. Мәскәү архивтарының ишектәре асылыр, кәрәкле документтар табылыр тигән ниәттәбеҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн, уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә республиканың милли архив бүлеге етәксеһе Зөлфәр Ғәтиәтуллин менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.